Хәерле укучылар, сезне барыгызны да үземнең дәресемнең практик өлешендә күрүемә мин бик шатмын. Әйдәгез хәзер инде бирелгән биремнәрне үтәп алыйк. Беренче бирем. Бирелгән сүзләрдән һәм әйтелмәләрдән сәламәтлек төшенчәсен ачыкла. Әйдәгез хәзер дөрес җавапны карыйк. Сәламәтлек ул кешенең барлык тышкы һәм эчке органнарының бердәм эше. Икенче бирем. Бирелгән рәсемдә гәүдәнең тышкы төзелешенә кергән өлешләрне ата. Һәм өченче бирем. Органнар системасы белән рәсемнәрне тоташтыр. Афәрин, яхшы, әйдәгез хәзер инде дөрес җавапны тикшерик. Афәрин укучылар, сез бу биремнәрендә бик тиз эшләп чыктыгыз. Дәресем сезгә кызыклы һәм файдалы булгандыр дип ышанам. Сезне алдагы дәресләремдә көтеп калам. Ә хәзергә сау булашам, сау булыгыз.